Татарстанның отказанган табибы микрохирургия бүлеге мөдире танылган хирург Гүзәл Анисимова бүген гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Ул 30 елдан артык гомерен күз авыруларын даулауга багышлаган. Күзләргә катлаулы операцияләр ясап, никадәр кешегә якты дөньяны күрү бәхетен бүләк иткән. Может немножко покалывать, это нормально. Швы будем снимать через 10 дней. Хорошо? Әле берничә көн элек кенә күрү сәләтен югалткан кеше бүген дөньяга яңача карый. Юрий Кисов авыр операция кичергән. Уң күзе урынында протез, сул күзендә глаукома, катаракта була. Катлаулы операциягә тәҗрибәле табиблар гына алына. Һәр операция үзенә күрә бер мөгҗиза. Аны ювелир хезмәтенә тиңлиләр. Операцияны микрохирургия бүлеге мөдире Гүзәл Анисимова ясый. Офтальмохирургиядә 32 еллык эш тәҗрибәсе бар. Студент чагында практика вакытында ул офтальмологларның гаҗәеп осталыгын күреп соклана. Киләчәктә үз эшчәнлеген күз хирургиясенә багышларга сүз бирә. Мы тогда дежурили, ординаторы, и девочка, это была тогда девочка, она попала ко мне с травмой. Мин ординатор чагында яңа елны каршылау алдыннан без кизү тордык. Бер кыз күз травмасы белән килде. Миңа ашыгыч операция ясарга туры килде. Шуннан күзләрен гел тикшереп тордым. Аның эш көне иртәнге сәгать 7-дә башлана. Пациентларны карый, яңа килүчеләргә консультация бирә, берничә сәгате операция бүлмәсендә уза. Иртә дигәндә эшен кичке 7-дә тәмамлый. Буш вакытында бәйләргә ярата. Беренчедән күңелен тынычландырса, икенчедән микрохирург эшендә вакмоториканы үстерү бик мөһим. Прекрасный специалист. Без аның белән күптәннән бергә эшлибез. Бик тырыш оста белгеч, менә дигән хирург. Ул блефара пластиканы аеруча яратып башкара. Амансы күрә, да? Гүзәл Анисимованың һөнәри сыйфатларыннан тыш, пациентлар аның җылы карашын, тынычландыручы ягымлы тавышын да бәялиләр. Без пациентның күрү сәләтен югалту куркынычы булуын беләбез. Шуның өчен операция ясарга кирәклеген аңлатабыз. Еш кына безгә нечкә психолог та булырга туры килә. Шуңа гел истә тотабыз. Ул көн саен кешеләргә тормышның якты төсләрен күрү мөмкинлеген бирә. Һәр операцияннан соң зур изге эш эшләүенә канәгатьләнеп, күңеле тынычланып кала. Гиппократ антын биргән өчен табиб башкача булдыра да алмый. Фарис Мөхәммәтов, Ильюра Фәйзуллина, Владимир Ярков, Татарстан яңалыклары.